Район сессиясы күп телдә белем бирүче Әлмәт адымнары мәктәбендә узды. Утырыш башланганчы кунаклар мәгариф оешмалары әзерләгән күргәзмә белән таныша. Биредә студентлар һәм укытучылар ясаган проектларны Рөстәм Миннехановка тәкъдим иттеләр. Олар нефть төзеш һәм нефть химиясе тармагын үстерү белән бәйле. Когда у нас при оседании на нижней стенке скважины оседает порода, выбранная порода, у нас происходит прихват бурильного инструмента. Я предлагаю для решения этого использовать винтовые накладки. То есть принцип действия через каждые 3-4 трубы. Әлмәт районы икътисады тотрыклы үсештә. Узган ел 1,5 триллионнан артык продукция чыгарганнар. Бу республикадагы җитештерү сәнәгатенең 40% тәшкил итә. Уртача хезмәт хакы Татарстандагы күрсәткечтән югары. Монда ул 64 меңгә якын. Социаль-икътисади үсеш рейтингында Әлмәт районы беренче урында бара. Тик бер проблема бар – эшчеләргә кытлык. Пока узкое место для нас – это, конечно же, человеческий ресурс. Кадрлар мәсьәләсе безнең өчен баш бәласенә әйләнде. Эшсезлекнең бик түбән дәрәҗәдә булуы кадрлар кытлыгы китереп чыгара. Хезмәт базарында киеренкелек күзәтелә. Предприятиеләр арасында көчле хезмәткәрләр өчен зур көндәшлек тә бара. Сотрудников между предприятиями. Хәзер районда 200 меңнән артык кеше яши. Соннар тагын да зуррак булыр иде. Торак һәм социаль инфраструктура җитмәй. Рөстәм Миннеханов билгеләп үтүенчә, Әлмәттә яңа йортлар төзү өчен территорияны дөрес итеп файдаланырга кирәк. Все наши проекты, они должны очень грамотно планироваться. Вот, тем более у территории больше нет пространства развития. Надо сейчас структурировать комплексное развитие территории. У нас институт пространственного планирования. Вам надо активно в этом направлении работать. И, конечно же, каждый квадратный метр грамотно, правильно должен быть использован. Шундый кирәкле биналарның берсе бүген Рөстәм Миннеханов катнашында яңа балалар бакчасы кулланышка тапшырылды. Ул яшьләр күп яши торган микрорайонда төзелгән. Татарстан рәисе тантанада 100 мең сумлык сертификат тапшырды. Сертификат кирәк-яраклар булыр. Шушы акчага кирәк-яраклар алырсыз. Рәхмәт бик зур. Район икътисады һәм тормышында иң әһәмиятле компания Татнефть былтыр предприятие чыгарылган һәм эшкәртелгән нефть күләмен арттырган. Компания төрле проектларга инвестициялар кертә, күп санлы социаль проектларда катнаша. Шул рәвешле Татнефть ярдәм белән шәһәрдә җәмәгать транспорты мәсьәләсе хәл ителә, велосипед юллары төзелә. Социаль проектларга 1 ел эчендә 25 миллиард сум инвестиция керткәннәр. Татнефть, как крупный налогоплательщик, Татнефть республикада иң күп салым түләүчеләрнең берсе. Без Татарстан тормышында актив катнашабыз. Эшебезнең ни дәрәҗәдә әһәмиятле булуын аңлыйбыз. Барлык тышкы каршылыкларга карамастан, без үсештә. Былтыргы нәтиҗәләр буенча безнең барлык бизнес тармаклары файдага эшләде. и постоянно ищем новые точки роста. Многие реализованные в республике за последние годы проекты, направленные на повышение качества жизни граждан, во многом стали возможными благодаря компании «Татнефть». Хочу поблагодарить за это трудовой коллектив предприятия в лице генерального директора Наиля Маганова. Аплодисментами давайте. Наша ведущая компания, на самом деле, во всех проектах участвует. Рөстәм Миннеханов Әлмәт районына яңа бурычлар куйды. Шуларның берсе кече һәм урта бизнесны үстерү. Городу, району надо активно вовлекать больше и больше возможностей малый и средний бизнес. Тем более, значит, Тимур Романович, он огромный опыт, он отвечал за всех предпринимателей, защищал их, и он знает, как эту работу организовать. Әлмәт районында авыл хуҗалыгы тармагында күбрәк эшләргә кирәк, бигрәк тә сөт җитештерү буенча, ди Рөстәм Миннеханов. Вы производите всего 44 тонны молока в день. Если взять Азнакаевский район, он почти 200 тонн производит. Если взять Купмарский, 415 тонн. Это говорит о чем? А если взять бонитет почвы, у вас бонитет почвы значительно лучше, чем Купмарский и все другие районы. Әлмәт өчен яңа үсеш объектларының берсе дип нефть югары мәктәбен атадылар. Татнефть хәзер шул проектны тормышка ашыру белән мәшгуль. Әлмәттән Илдар Сафиуллин, Дмитрий Аринин, Ирк Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы.